Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Türlü tübәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз бүгенге чыгарылышта. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Сагут Гарабистанында. 1100 еллык Болгарияга ислам килүгә багышланган вакыйгага без уйлыйбыз инде үткәрергә аны Болгарда, Татарстанда. Кемеровда гомер итүче Хөснуллиннар гаиләсе. Без бит үзебез ишеттек татар телене, үзе бәләкәйдә без булдык. Үзебез балалар белән сөйләшмәдек, хәзер үкенәбез. Сынчы рәссам Марат Гыйбайдуллин күргәзмәсе. Этюдалар ясым натурадан, фотографиядан ясамын. Томскида Айнур бию ансамбле 5 еллыгын бәйрәм итте. İcadi oңышлар, киләчәктә дә аларның аяклары армасын, сезне һәрвакытта шулай сөендереп, матур бийләре белән сөендереп торсыннар. Тарихи кадрда Сибгат Хакимне искә алырбыз. Гадәттә Сибгат абый турында сөйләгәндә аның җырларына мөрәҗәгать итә идек, бу табигый. Татарстан һәм Россия мусульманнары өчен бу көннәрдә бик истәлекле вакыйга булды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Россия ислам дөньясы стратегик күренеше төркеме утырышында катнашу өчен Сагут Гарабистанына килде. Бу зур очрашуга төрле илләрдән һәм төбәкләрдән дин әһелләре, гарәп белгечләре һәм экспертлар, җәмәгать эшлеклеләре һәм журналистлар җыелды. Рөстәм Миңнеханов Сагут Гарабистанында җирле татарлар белән дә очрашты. Тулырак алдагы язмада. Джидда шәһәре Татарстан делегациясен җылы җилләре һәм эссе һавасы белән каршы алды. Рөстәм Миңнехановның эш сәфәренең төп максаты Идел Булгарында ислам кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган Россия ислам дөньясы стратегик күренеше төркеме утырышында катнашу иде. Бу иҗтимагый берләшмәнең чит илдәге беренче утырышы. Аның тарихи урында ислам туган җирдә узуы аерым игътибарга лаек. Символично, что мы проводим наше заседание в Саудовской Аравии. Колыбели ислама. Здесь берет свои истоки наша религия, находится место рождения и погребения великого пророка Мухаммеда. Корольлектә югары дәрәҗәдәге әлеге очрашу Россия катнашында беренче тапкыр. Төп максаты Россиядә яшәүче мөселманнарның дин кардәшләре белән дөнья күләмендә аралашуга ачык булуларын күрсәтү. Татарстан делегациясенең эш сәфәре көн тәртибе тыгыз иде. Эшлекле очрашулар, күргәзмәләрне тамаша кылу, Мәккәгә кеше хаҗ кылу һәм әлбәттә корольлектә яшәүче милләттәшләребез белән очрашу. Татарстан җитәкчелегенең милләттәшләребез белән очрашуы традицион чара. Сагут Гарабистанында ул беренче тапкыр узды. Диаспора әгъзалары күпчелек якын көнчыгышка укырга яисә эшләргә килгән яшь белгечләр. Очрашу Джидда шәһәрендәге Россия консуллыгында үтте. Аны Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкләде. Сезне күрергә бик шат. Татар кайда гына булса да үзенең татарлыгын күрсәтергә тиеш. Әлбәттә без özümüzün dilimiz, gırıf-гадәтләребез, безнең киләчәгебез белән балалар, аларны тәрбияләргә шушы безнең ата-бабалардан килгән гырыф-гадәтләрне саклап калу. Алия белән Нияз Сагут Гарабистанына Казаннан эш буенча күченеп килгәннәр. Инде биредә кечкенә кызларын үстерәләр. Бар да җиңел генә бармый әлбәттә. Кызлар инглиз телен өйрәнә, татар телен тумыштан беләләр. Без гаиләдә фақат татар телендә генә сөйләшәбез. Һәр вакыт Татарстанга кайтканда үзебез белән яңа китапларны алып киләбез. Кызларның милли костюмнары, калфаклары бар. Безгә татар телендә татар телен саклап калырга, татар мәдәниятен күрергә онлайн формат бик булыша. Мәсәлән, шул телевидение, театрларның үзләренең спектакльләрен онлайн трансляцияләүләре. Һәм пандемия вакытында безгә ничектер плюска булды, чөнки пандемия вакытында Татарстан һәм бөтен дөнья татарлары онлайн чараларны бик яхшы булдыра башладылар. Нияз президентка Татарстанга Мәккәдән намазлыклар кайтарту идеясе белән мөрәҗәгать итте. Татар конгрессы белән берлектә әлеге сорауны хәл итәргә киңәшләштеләр. Тагын бер яшь гаилә Айсылу һәм Шамил. Алар да үзләренең планнары һәм идеяләре белән уртаклаштылар. Бүләккә президентка намазлык бирделәр. Бик кайтасы килә. Кайтасы да килә һәм вакытын җиткәч дип уйлыйбыз, без монда бер 5 еллап
торып, бәлки уже кайтырга исәп бар шулай. Ягъни вакытлыча дип әйтәйин, монда калып ничектер анса күз күрер, Аллага тапшырып, анда ничек бит инде үсеш тә булыр, я Татарстанда бәлки яңа проектлар булыр. Татарстан делегациясының эш сәфәре Мәккәгә кече хаҗ кылу белән тәмамланды. Корольлек вәкилләрен Рөстәм Миңнеханов һәм Татар конгрессы җитәкчелеге Татарстанга киләсе елда май аенда узачак Идел Булгарында ислам кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итү чараларына чакырды. Гөлия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Согут Гарәбстаны. Бүген без сезне Кемеровда яшәүче Хыснуллиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Узган гасыр башында аларның бабалары Татарстан һәм Башкортстан җирләреннән Себергә барып урнаша. Авыр язмыш узарга туры килә аларга. Кулак дип куылулар, шахтада авыр эштә эшләү. Бүген Хыснуллиннар Кемеров өлкәсендә татар рестораннары тота. Үзләре гомер буе русча аралашса, хәзер татарча сөйләшергә тырыша. Миллилеккә алар ничек кайткан? Айзат Шаймарданов, Хаязетдин һәм Мәүлиха Хыснуллиннар гаиләсендә кунакта булды. Монда әтиемнең китапларын үз кулы белән язылган дәгъвалар. Мәүлиха ханым әтисе әбисеннән калган китапларны кадерләп саклый. Араларында кул язмалар да бар. Бу әбинеке ул арапча белде. Укыды арапча. Минем әби Сезнең өчен бу бик кадерле китаплардыр инде. Бик кадерле. Менә әтиемнеке. Мәүлиха ханымның әби-бабасы Кемерово өлкәсенә 20-нчы елларда ачлыктан качып күчеп утыра. Алар Татарстанның Тәтеш һәм Минзәлә районнарыннан. Әти-әнисе монда таныша, гомер буе авыр эштә, шахтада эшли. Прокопьевск татар шахтерлары күпләп эшләгән шәһәр. Хыснуллиннар нәкъ биредә туа һәм шушында яши башлый. Ире Хаязетдин әфәнде дә үзе 20 ел шахтада эшләгән. Аның әтисе Башкортстанның Кунашак районыннан. Хәзер бу җирлек Чиләбе өлкәсенә карый. Аларды раскулачивать иттеләр. 31 году. Кулак ярлыгы тагылып, ул иң авыр эштә эшли. Хаязетдин үзе җәрәхәт алганнан соң шахтадан китә. 20 ел шахтада эшләдем. Татарлар күп булдылар шахтада. Татар бригадалары бар име? Булды күп, бездә булдылар герои, шахтеры, там много героев шахтердар, бригада шахтерлар татарлар там. Татарлар эшкә бит яраталар эшне. А шахтада күп булды там. Шахтерлар 60 ел торалар. Аннары уже тормыйлар. Менә әле ул 20 ел эшләде. А кем эшли 30-40 ел алар уже завтырмыйлар. Хыснуллиннарның мәхәббәт тарихы тагын да кызыклы. Аларны заманында әле совет чорында бер-берсен күрмәгән килеш кавыштыралар. Аның әние, минем әнием үзләре сөйләште. Безне танышты. Мин армияда булдым. Миңа хат язды маңа. Хатын булмады ич. Менә кызлар булган. А мин укыдым Кемеровда, Кемеровский технологический институт пищевой промышленности. И мин монда аннары кайткан на каникулы, а ул син армиядан на побывку. Армиядан на побывку, ну и без шунда. Күрештек. То есть сез әле бер-берегезне белмичә хат яздыгыз. Да. Күргәнегез бар идер инде. Юк. Школда укыдыбыз. Күрмәдебез. Школ күп кеше күп булды школда. Зур. Аннары ул 1 елга зурак. 90-нчы еллар башында Мәүлиха ханым эшмәкәрлеккә кереп китә. Ул Прокопьевскта татар рестораны ача. Бүген 3 ресторан тота. Шуның хәтле ул безне хөрмәтләп, һәр вакытта да шушында кунак булып зыйлабыз һәммәбездә. Татар чаепитиелар үткәрәбез. Аннары конкурс национальных блюд үткәрәбез. Аннары үткәрәбез Тукай апрельдә туган көне Тукай Габдулла Тукайның көннәрен үткәрәбез. Менә аннары ашлар үткәрәбез. Ашлар киләләр, әле үзләре кешеләр заказ бирә. Хәзер безнең настолько менә
кеше уже белә, безнең анышлар менә атнада 5 көн это кырanoш, чуть ли не каждый день кырanosh. Әйтергә кирәк, Мәүлиха белән Хайзетдин гомер буе русча аралашкан, әмма 2011 елда Казанда татар конгрессы җыенында катнашканнан соң аларның фикере тамырдан үзгәрә. Шаккатып бит шаккатып шундый конгресс оказывается бар. Анда шул җыела татарлар чит илдән, Китайдан да, Финляндиядан да, Австриядән, кайдан гына Чехиядан, кайдан гына Америкадан генерал булды. Татарлар, и бит шундый анда менә күңелдә нинди шундый вот булды, что татарча сөйләшәсе килде. Татарча менә кайдан андан шунда чыкты. Аннары татар менә музыка когда уйнады, бисем килде. Һәм шуннан соң алар татар теле курслары ача. 30лап кеше әлеге дәресләргә йөргән. Нәрсәне сүзне, нәрсәдән сүздән, нәрсәдә сүздә. Менә пока бала бәләкәй татарча өйрәтергә кирәк. Менә үзебез хәзер, без бит үзебез ишеттек татар телене, үзе бәләкәй кадәр без булдык. Үзебез балалар белән сөйләшмәдек, хәзер үкенәбез кирәк белән сөйләшергә балалар белән татарча. Әтием татарча сөйләште. Бүген Хуснуллиннар Кемерово шәһәрендә яши. Алар 2 кыз үстергәннәр. Берсенең кияве татар, барлыгы 5 оныклары бар. Өмет белгән, что татар кеше булсын инде. Но без үзе тапты, но условия без создать иттек. Условия безнең кафеда яшьләр татарлар җыелдылар, и шунда таныштылар. Җыеланасы бухасын. Анда уже татарча сөйләшәбез. Вот мин йөрим теннис уйнарга. Анда хасын кичә булдым. Анда 3 татар бер урыс. Без татарча сөйләшәбез. Нәрсә әйтәгез анда сез? Тарайсы табыз уже татарча сөйләшергә. Татарстан беренче шул бөтен менә мероприятиедә беренче урын ала. Бит Казан матур, чиста. Кешеләре рәхимле шунда анда. И алар кайталар и восхищение. И без горурланабыз. Безгә бирә, кыш бирә. Безгә кыш бирә. Очрашудан соң Мәүлиха ханым әнисен видеога төшереп безгә җибәрде. Ул Татарстанның уңышларына сөенеп, аның ярдәмен тоеп яшәвен яшермәй, дуга кылып, республика халкына сәламнәрен җиткерде. Татарстанга рәхмәт укыйбыз, дуга кылабыз. Сезнең белән яшибез без. Ятим түгелбез хәзер, сезне карыйбыз, куанабыз. Татарстаным чәчәк атсын. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Кемерово. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә сынчы рәссам Марат Гыйбайдуллин күргәзмәсе. Этюдалар ясым натурадан, фотографиядан ясамы. Томскида Айнур бию ансамбле 5 еллыгын бәйрәм итте. İcadi уңышлар киләчәктә дә аларның аяклары армасын, сезне һәрвакытта шулай сөендереп, матур бийләре белән сөендереп торсыннар. Тарихи кадрда Сибгат Хакимне искә алырбыз. Гадәттә Сибгат абый турында сөйләгәндә аның җырларына мөрәҗәгать итәләр, бу табигый. Казанда Әмир Мәҗитов музееның күргәзмә залында рәссам сынчы Марат Гыйбайдуллинның иҗат эшләре тәкъдим ителде. Ул зур җәмәгатьчелеккә баш каланың символы, Кремль метро станциясенә керү юлында торган канатлы зеландны ясаучы буларак та мәгълүм. Санкт-Петербургта тимерне сәнгать эшкәртү белеме ала ул. Шулай ук рәсем сәнгате белән дә кызыксына. Марат Гыйбайдуллинның күптән түгел ачылган шәхси күргәзмәсендә 50 иҗат әсәрен күрергә мөмкин. Тулырак киләсе сюжетта. Аның иҗатында Идел Булгары, Казан ханлыгы чоры, гомумән татар халкының тарихына аеруча зур игътибар бирелгән. Рәсемнәрендә һәр заманның архитектурасын, көнкүрешен торгыза. Ул вакытта яшәгән кешеләрне сурәтли. Булгар бик булды бездән җирдә 500 ел булды зур государство, күп нәрсә булды казак
декоративно-прикладное искусство, бик шап творчество в Болгарии, бик сложный, металлообработка, вооружение, вот вахата, ин якшы ясадылар Булгарда. Картиналарындагы сюжетлар айрым игътибарга лайык. Әйтик, биредә Идел Булгарына Ибн Фатлан килгәне сурәтләнгән. Бу ислам кабул ителгән көн. Марат Гобайдуллинның мәчетләре, хан сарайлары булган 16 гасырдагы Казан ханлыгы темасы да кызыксындыра. Әлеге иҗат эшендә Нурсултан хан бике һәм аның кызы Гәүһәршатны күрәбез. Нурсултан зур дипломатик булды. Менә без бөтенсе беләбез Сөмбике, но Сөмбике вакытта без беләбез инде авыр татар халкы вакыт булды. Нурсултан вакыты бик файдалы булды татар халкы. Казан зурайды да сугыш булмады. Татар халкының гырыф-гадәтләре күңеленә кичкенә вакытыннан ук уелып калган. Күкмара районында яшәүче әби бабайларында еш булган ул. Ә инде Санкт-Петербургта 8 ел укыганда Казанын аеруча сагына. Кайткач, тагын да дәртләнеп эшли башлый. Я делала первую выставку Марата 20 лет назад в НКЦ Казань. У него был свой стиль, у него были уже узнаваемые его направления. Он нашел свой стиль работы, понимаете? Даже вот эта картина, может быть, она немножко кажется кому-то наивной. Я в его направлении вообще назвала наивный импрессионист. Потому что вот это семья, это его семья. Это вот все, что он чувствует. Это весь мир, в котором он живет, существует и работает. Этюдалар ясым натурадан, то есть фотографиядан ясамын. Бу эшләре Кырым һәм Урта Азиягә булган сәфәрләре нәтиҗәсе. Аны сәяхәтләр һәм табигать илһамландыра. Иҗаты төрле жанрларны кылачлый. Картиналар яраткан шөгыле булса, белеме буенча тимердән сыннар ясаучы ул. Бу скульптуралар балчыктан ясарга тиз кирәк. Скульптуралар тиз кибә, монда шамайлар, гипстан. Материал кипсә инде төрле формалар әвәләп булмаячак. Ә тимердән сын ясау өчен киресенчә озак вакыт таләп ителә. Аның скульптуралары Татарстан шәһәрләрендә Яшелүзән, Казан, Иннополиста урын алган. Марат Губайдуллин, он ведь является художником художественной обработки металла. То бишь это человек, который занимается декоративным монументальным искусством. И занимается и керамикой, и он очень смело берет в свои руки кисти, холст. Бик шады. Мында Крым буенча неткән, Өзбекистан, Самарканд неткән картиналар бик шады. Марат Гобайдуллин киң кырлы шәхес. Ул өретеп ябыштыручы да, югары уку йортында да белем бирә. Шул ук вакытта сәләтле рәссам, скульптор. Ә киләсе елга Идел Булгарында ислам кабул итү темасына монументаль хезмәтләр ясарга планлаштыра. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Чылбыр, чыршы, тезмә, кадак суы кебек уникаль хәрәкәтләре булган татар биюләрен бик күп кенә бию коллективлары үз репертуарларына кертә. Әмма бүген Томск өлкәсендә Айнур бердән-бер татар бию коллективы. Авангард халык иҗаты йортында себерләрнең яраткан ансамбленә 5 ел тулу уңайыннан зур иҗади бәйрәм узды. Төрле яшьтәге талантлы артистларның уңышларына күрше төбәкләрдән килгән кунаклар, бию сөючеләр белән берлектә хезмәттәшләребез дә сөенде. Казахстанда туып үскән Татьяна белем алырга Томскка килә. Студент вакытында атаклы хореограф Руфина Әминова җитәкләгән шаян кызлар бию ансамбленә йөри башлый һәм татар биюенә гашыйк була. Ә татар мәдәни үзәгендә эшли башлагач, яңа коллектив Айнур барлыкка килә. Бүген аның 1нче юбилее. Конечно, нам было очень интересно познакомиться с творчеством этого коллектива. Мен җырларга яратам, мен биергә яратам. Мен бу коллективта 5 яшьтән. Мы все вместе танцуем, заряжаемся татарской культурой, атмосферой. Это очень вдохновляет и мотивирует. Я, конечно, отдаю полностью свое сердце, всю душу сюда вкладываю, для того, чтобы помочь своим друзьям. Именно бик күңелле, бик күп дуслар и бик яхшы атмосфера.
Бу еллар эчендә коллективның һөнәр өлкәсе буенча хезмәттәшләр генә түгел, аларның талантын чын бәяләүчеләр, яратучылар да барлыкка килде. Аларга сәламәтлек, иҗади уңышлар, киләчәктә дә аларның аяклары армасын, сезне һәрвакытта шулай сөендереп, матур бийләре белән сөендереп торсыннар. Нравится их творчество? Очень, да. Очень. Молодцы. За такой короткий срок они достигли таких огромных результатов. У них такой большой коллектив стал. Просто вообще потрясающе. 5 ел бик тырышып эшләп, үзләренең биюләрен күрсәттеләр бик күп җирдә. Ансамбльдән визит карточкасы булып, заманча эшкәртелгән музыка нигезендә куелган татар халык биюләре коллекциясе һәм татар яшьләре флешмобы тора. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар. Хәзер сезнең хөрмәтегезгә тарихи кадр сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Бүген хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллин үзенең архивын Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тулуыны күздә тотып барлар. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Замандашларым, яшьтәшләре белән фикерләшеп алыйм әле. Ни генә дисәләр дә, без бит китаптан аерылмаган китаплы буын. Күренекле шагыйрьләр, язучылар белән очрашу кичәләрендә аларның ялкынлы чыгышларын тыңлау, күрү. Алай гына да түгел, менә шушы кичәләрдән үзеңә яшәргә дәрт алып таралу гомер буе хәтердә саклана икән. Узган очрашуларда мин күренекле шагыйрь Сибгат абый Хәкимнең төрле еллардагы фотоларын үземчә тәртипкә китереп, сезгә дә тәкъдим иткәнмен. Моның бер сәбәбе дә бар. Чөнки декабрь айында Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тула. Ничектер шулай тур килә, Сибгат абыйның фотоларын барлаганда, аның төрле елларда язган истәлекләре хәтердә яңара. 1939 елның 31 декабре Тукай урамы Мехчылар клубы каршындагы йортларның берсендә минем туй, минем яшьлек туя. Пар атның бәйрәмгә әзерләнгән чагы, мине туйга алып килгән пар ат. Кыңгыраулары, моңнары белән капкадан кирде, яңадан борылып чыкмады. Буранлы көн капка төбендә торам, каршылыйм. Беренче кеше Гадел Кутуй. Буран эченнән елмайып балкып, бусагадан ук ям алып кирүче Кутуй. Аннан Шәйхи Маннур, Муса Җәлил. Шатлыкта Кутуй белән ярышу читен. Менә бу урында әз генә пауза ясым. Сәбәбе Сибгат абый менә шушылай ихлас күңелдән хөрмәт итеп язган каләмдәш дусты Гадел Кутуйның бер фотосы искә төште. Ул фото Вагыйс Сәгыйтовның гаилә альбомында, әгәр дә инде үземчә әйтсәм, хатынымның әтисе Вагыйс бабайның альбомында сакланган. Менә ул фото. Бу әле матбугатта басылганы булмады. Беренче тапкыр күрсәтәбез. Гадел Кутуй турында сөйләгәндә аның тапшырылмаган хатлар повесты искә килә. Тарихына килсәк, бусы да мәгълүм булсын. Җәүдәт Фәйзи тарафыннан музыка һәм либретто языла. 1960 елда Татар дәүләт опера балет театрында шул исемдәге опера, аннан 1961 елда Күчмә театрда спектакльдә күрсәтелә. Алай гына да түгел, әле соңгы елларда үзебезнең Яңа гасыр телевидение компаниясында күп ширейле тапшырылмаган хатлар исемле нәфис фильм төшерде. Гадәттә Сибгат абый турында сөйләгәндә аның
җырларына мөрәҗәгать итәйдер, бу табигый. Инде тапшырылган хатларга килгәндә, әйдәгез Галия җырына мөрәҗәгать итегәр. Ayının gümüş nuru jirge sibirgende şeşlerinden sıypap jiller iskende. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Тарихыбызны барлап, китап белән дус булып яшәргә язсын. Телебезне саклау ул милләтебезне саклау дигән сүз. Исән имин яшик. Сау булыгыз.